Zlata oşluq kiptiri kompleksi Rossiyada әле 2 генә иде. Бездә 3-нчесе төзелде. Ул Киров өлкәсендәге Агропром техника заводында проектлана һәм шунда ук җитештерелә. Совка бастыручылар да шушы җәмгыять эшчеләре. Яңа комплекс сәгатенә 50 тонна ошлык эшкәртеп чыгарырга сәләтле. Зерносушильный комплексны бүген запускай итәбез. Бу проект инде безгә общий семенной линия белән бергә 150 миллионга төште. Эш бик кыска вакытта эшләнде, бик сыйфатлы эшләнде. Моның өстендә инде контрольдә үзебездә тордык, аннан тыш инде подрядный организациялар. Бу инде импортозамещение инде эшләнде программасында. Монда инде безнең бөтенләй үзебезнең российский бөтен оборудование, бөтен датчик тора. Монда чит илнең берәйберсе дә юк. Киптерү комплексы инде бүген үк ашлык кабул итәргә әзер. Тиздән орлык заводында эшләтеп карарга ниятлиләр. Кыйммәтле проект 3-4 ел эчендә үз-үзен акларга тиеш. ЛКГ партнерлар по строительству Агропром-техника деген организация город Киров. Алар инде предложили безгә конкурентный тендер үткәрдек. И тендерда алар инде конкурентные условиялар предложили. Тем самым без согласились это поставить. Гарантиялар на основании гарантий. Әлеге яңа киптерү комплексының керү-чыгу юллары, баскычлары таләпләргә туры китерелеп, мөмкин кадәр уңайлырак итеп проектланган. Комплекска видеокамералар урнаштырыла. Оператор бүтән нәрсәне шулар аша күзәтеп, рация аша хәбәр биреп утырачак. Заманча җиһазлар белән эшләү өчен операторларны булган кадрлар базасыннан сайларга исәплиләр. Бодайга беренчел чистарту үткәрер өчен МУЗ-16 һава рәшәткә сепараторы урнаштырылган. Киптерү комплексының иң югары ноктасы 21 метрны тәшкил итә. Без әлеге яңа конструкцияның иң югары ноктасында җирдән 21 метр биеклектә торабыз һәм биредән шушы җирлеккә искиткеч гүзәл күренеш ачыла. Объектны ачу тантанасында Чаллы икмәге акционерлык җәмгыятенең генераль директоры Рафаэль Юнусов, Агропром техника җәмгыяте җитәкчелеге дә катнашты. Вообще для нас честь на сегодняшний день здесь присутствовать и вообще участвовать в таких крупных проектах для таких крупных производителей, как Челны хлеб. Потому что мы с ними, говорю, сотрудничаем уже не первый год, и вот они на нас остановили свой выбор, и мы вот строим КЗС. Также у нас планируется на будущее, на осень, скорее всего, система хранения, проектирование этой системы хранения, и, скорее всего, сборка силосов уже в зиму пойдет. Бүген агрофирма районда беренчеләрдән булып урып җыю эшләренә кереште. Нәкъ менә яңа уңыш алу сезонына туры китерелеп 2 ай эчендә күтәрелгән комплекс хуҗалык эшчәнлеген күпкә җиңеләйтер һәм алга җибәрер дигән ышаныч бар. Ләйсан Сабирова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.